Хәзер инде бик күп мәчетләрдә бара, татар телен саклау буенча укыйлар. Безнең Ярдәм мәчетендә дә укыйлар. Аллаһка шөкер, алар арасында инде безнең башка милләт кешеләре дә бар. Менә шушы без инде урамга да чыгарга уйлыйбыз. Алла бирсә, менә Бауман урамында йөриләр бит. Бауман урамында бөтен төрле ниләрне сораштырып йөриләр. Әни өчен безнең абыстайлар урамга чыгып шушы балалар белән, шушы кешеләр белән сөйләшмәскә тиеш. Аны да оештырырбыз. Аннан соң түгәрәк өстәлләр оештырырга ниятебез бар. Аннан соң инде мирасыбыз дигәндә безнең васыятнамәләр юкка чыкты. Шәҗәрәләр, нәсел агачлары юкка чыкты. Хәзер безгә шушы милләтнең шушы сыйфатларын күтәрергә кирәк. Шушы сыйфатлар белән эшләргә кирәк, Алла бирсә. Җәмәгать, безнең бүген телебез куркыныч астында. Барыбыз да кулдан килгәнне эшләдек микән? Сорагыз әле үз үзегездән шушыны. Гаиләдә оныкларыбызны, балаларыбызны ничек тәрбиялибез? Менә үземнең дәрестән, мәктәптә укыткан еллардагы дәрестән бер мисал китерәм. Татар теле буенча рус балалары белән, рус классы белән шара үткәрәм, ачык шара. Шәһәр күләмендә укучыларга үткәрәм ачык дәресне. Әдәби музыкаль сценарийлар бар инде. Һәр балага сүзләр бүлеп бирелгән, музыкалар яңгырый. Бер баланың сүзе бар иде. Туган телем татар теле дип әйтә торган. Репетицияләрдә бөтенесен әйтте, сөйләде. Хәзер шу шәһәр укучылары утырган шарада бу балага шират иткәч, туган телем ибрит теле диде дә куйды. Мин каһарып катканмындырмы, каушадым мин, ләкин балалар каушамадылар, аларда үзләренең сүзләрен беләләр, бала бит инде алып киттеләр, сөйләделәр. Дәрестән соң анализ ясыйбыз бу укучылар белән. Менә хәзер сезгә сорау. Кайсыгызның оныгы рус теле буенча шара үткәргән вакытта мой родной язык, русский язык дип әйтәсе урынга мой родной язык, татарский язык дип әйтерлек оныкларыгыз бармы? Юк. Менә сезгә бу мисал Яһүд гаиләсендә куелган милли тәрбиянең үрнәге. Димәк, ул ата-аналарына әйткән, у меня такие слова дип әйткән. Минем аны ата-анасы әйткән, юк, синең туган телең татар теле түгел, Яһүд теле, ибрит теле, син шушы сүзләрне әйтерсең дигән. Менә мисал сезгә. Мәчетләр көче белән генә эшләп булыр микән? Күңелемдә шик бар. Күңелемдә шик бар. Чөнки бу дәүләт күләмендә эшләнмәсә, булай итеп мәчетләр белән генә моны без эшли алмыйбыз. Чөнки балалар әле өйдән татарча сөйләшеп китәләр. Минем үземнең 9 оныгым бар, әлхәмдүлиллаһ. Өйдә татарча сөйләшеп, детсадта әле татарча сөйләштеләр. Уллары әле минем бионда үскәч бөтенесе татарча язалар, даже сочинениеларда язалар. Әлхәмдүлиллаһ, татар группаларында, институтта татар группасында укый, менә берсе, икенчесе шулай институтта. Кечкенәләр инде миннән читтәрәк өйдәге русча уже аңламый башлады. Шуңа күрә мәктәпкә бусагасын атлап керүгә балалар татарчаны оныталар. Җавап бирә башлар только русча. Ничә тапкыр әйтеп торсаң да. Хәзер мәктәп программасы бик зур, алар көне буе мәктәптә, көне буе кружокларда. Өйдә алар ата-аналар белән сөйләшкә вакытлары юк. Әйдә быстрее, менә шул. Вокзалда утырып яшәп булмый. Без аны 2 сәгать түгел, 1 сәгать калдырмасалар да, татар милләте бер вакытта да, татар теле бер вакытта да югалачак түгел. Аллаһы Тәгаләнең безгә биргән бүләге ул. Монда хәзер инде безгә тырышкан өчен нәрсәләрне уйларга кирәк. Кайда без ялгыш җибәрдек? Иң беренче, без ваемсыз булып яшәдек. Һәр нәрсәгә дә риза булдык. Әмма без үзебезнең киләчәгебезне уйламадык. Тагы кайда ялгышыбыз бар. Карагыз әле безнең урамнарның исемнәренә. Анда безнең 90% башка милләт исеме. Безнең 1000 еллык тарихы булган милләтебезнең исемнәре юкмыни борынгы бабаларыбызның. Безнең кайнатабызның да 7 буынга кадәр апа-кызлар нәселе булган. Апа-наевлар да булган. Башкалары да булган. Бусы да безнең гаибебез дип әйтим инде. Нигә без аны күтәреп чыкмадык? Нигә таләп итмәдек? Әйе, акча булса, машина булса, акчага табынып киткәченнән рәхәт тормышыбызда без шуның белән канәгатьләнә башладык. Инде хәзер поликлиникларга барабыз, больницаларга барабыз. Язмаларны карагыз әле сез анда. 50-60 сантиметрлы хәреф белән язып куелган рус телендә. Микроскоп белән генә карарсың татар телендәге язманы.
Karagız öyle ışık aldına çıkkaş. Ebilerimiz niçin sileşe ınıklar bilen? Alina, ili suda. Şuşu bulduğunu bizden ınıklarımızı terbiyelev. Eğer ınıklarımızı 3 yaşına kadar terbiyelendirdik. Hazırki vakitte onlar ağır sileşeler. Niçin degende? Eydeler, eniyim, canıyım, ne tatartını koy da kullanıla et bizge digeşinden. Nerse deyip eyderge. Gimnaziyalarımız jabıldı.